Bu bizning uchun da eksperiment bo'ldi җырчылар өчен. Чөнки biz ияләшкән композитор, авторлар белән эшләү генә түгел, монда икенче шәхесләр белән танышу, аларның иҗатлары белән танышу, кайберләрен гомумән белмәгән авторлар белән эш итәргә туры килде. Шушында инде кешелек, безнең факторларыбыз күренде, ачылды. Зилә Даянна Сангатуллина, минем укытучым, ул сөйләп килә иде кызыктырып. Элек композиторлар, шагыйрьләр, җырчылар бергә җыелышып, җырларны сайлауына түгел, бергә яза идек тә дип сөйли. Ул шулай булган да, чөнки җыр язылганда ук кемгәдер багышланып язылган. Нинди җырның, җырчының мөмкинчелекләренә карап, аның тембрына карап, менә миңа калса хәзерге лаборатория нәкъ шуның белән шөгыльләнә дә. Мондай лабораториялар күбрәк булырга тиеш. Чөнки бу беренчедән телне ныгыта. Яңа җырларны без бит инде булай карасак, без барыбер кичкенә булса да тарихка кирип барабыз. Без тарих эшлибез. Һәм минем уйлавымча, Рөстәм Яхинның җырындагы сыман без барыбер бергә булырбыз. Менә Фирүз дөрес әйтә, ул Рөстәм Яхиннардан да алып, аларның да союз композиторлары бар идеме? Безнең дә шундый ук лабораториялар. Бездә барлык җырны халык үзе сайлап ала. Кайсы җырны үзе тыңлый, кайсы җырны безнең радио һәм телевидение дә күбрәк яңгыраталар, шул җыр безнең күбрәк инде барып та җитә. Менә шуңа күрә менә бу концертлар түгел, күбрәк телевизион чаралар, радиода булган концертларны, радиодан булган чыгышларны игътибар бирә кирәк. Телевизион һәм радиога тапшырыр өчен бары акча кирәк бит инде. Менә әлбәттә, әгәр дә безнең шушы эстрада сәнгате бары тик акча гына кырылып калган булса, без һаман да шул эш тине җырлар тыңлаячакбыз. Киләчәк турында сөйләшкәндә, әлбәттә киләчәк, үзегез аңлыйсыз. Biz уйлыйбыз, безне тагын менә бу концерт ансында күрерләр, ишетерләр, һәм тагын да юллар ачылыр, һәм без менә шу концертлар белән генә түгел, инде язмалар белән, радио, телевидение чыгышлары белән шушы концертта яңгыраган җырларны популярлаштыра алырбыз, һәм инде тагын да яңа җырлар язырбыз. Җыр ул сәнгать, шулай ук театр кебек, балет кебек, опера кебек, эстрада җыры ул да сәнгать бит. Димәк, ул югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Минемчә, моң дигән әйбер, көй дигән әйбер, ул гел актуаль булачак, ул беркайчанда югалмаячак, һәм яшь тамашачымы, карт тамашачымы, өлкән тамашачымы, ул барыбер шул менә җырлар арасында үзенә якын җыр та бар. Җырчының үзенең тавышлары, музыкалары бөтенләй аерылып тора. Яшьсендә бар, күбрәк булса икән. Сүзләре дә, музыкасы да шул кадәр мәгънәле, башкаручыларның инде сөйләргә дә юк. Барысы да шедевр. Бу өмет чаткысы дип уйлыйм мин безнең җырны. Бәлки теге бөтен җырларда өр-яңа булганга күрә бөтен кеше бу концертта гына аңлап бетермәс моны, ләкин бу безнең җырның һәм татар җырының киләчәге дип әйтәсем килә. Тәртиптә аларга һәр вакытта урын булачак, Алла бирсә, Алла бирсә.